Әнвәр Сейфетдинов, Әлиф Бә. М хәрефе. Манара. Бергәлектә бәрәкәт, аерылуда һәлакәт. Манара гарәпчедән ут ягу урыны дип тәрҗемә ителә. Бер-ике катлы биналар арасында манара ерактан ук аерылып торган. Азан тавышларын бик ерактан ишеткәннәр төнге караңгылыкта манара башындагы фонарь яктысында әллә каян күренеп алганнар. Бу биек төз мәчет манарасы тирә-юньнең иң югары ноктасы булып саналган, бер үк вакытта саклаучы һәм яклаучы ролен дә үтәгән. Әлбәттә, заманалар үзгәрде, тавыш күчерткечләр, электр утлары, күпкатлы биналар бу вазифаларны бөтенләй диярлек юкка чыгарды. Әмма төп мәгънәсе сакланып калды. Манаралар бүген дә күк белән җир арасында булган мөнәсәбәтләрне чалдыра, кешенең күккә омтылуын, хыяллануларын, Аллаһы Тәгалә дуа кылуын, рәхмәттең архитектура гәүдәлеше булып кала.